2022 цифрлаштыру елында Казанда Бәшир Рәмиев исемендәге өр-яңа IT-парк ачылу чын мәгънәсендә ел вакыйгасына тең. Бүген Татарстан президентының журналистлар белән еллык очрашуы монда үтүе аңлашыла, чөнки монда иң заманча технологияләр ярдәмендә алга баралар. Очрашу менә шушы залда үтә. Зур экран аша Татарстанның район шәһәрләре кушыла. Ел буена Татарстанда узган төп вакыйгаларны яктырткан өчен матбугат вәкилләренә Рөстәм Миңнеханов рәхмәт әйтә. Цель моей встречи — сказать вам большое спасибо, Бигзур рахмат әйтергә сезгә, увидеть вас в завершении этого года, пожелать, чтобы все у нас складывалось. Вы тоже отработали очень достойно, очень хорошее освещение. Безнең өчен иң кадерлесе мөгаен Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган юбилей чаралары. Ул федераль дәрәҗәдә узды. 60лап чара үтте Рөстәм Миңнеханов. Какие большие мероприятия мы провели, конечно же, без поддержки федерального центра. Даже представляет 1100-летие принятия ислама. Этот праздник, он прошел на общефедеральном уровне. Значит, есть на это решение президента Путина, есть оргкомитет, и, конечно же, мы благодарны нашему президенту Владимиру Путину за те решения, которые были приняты в части этого праздника. Много мероприятий. Социаль-икътисади өлкәдә зур казанышларның берсе юллар салу белән бәйле. М12 трассасы төзелә, М7 трассасы киңәйтелә. Алексеевск, Әлмәт, Шәле Баулы участогында юллар яңара. Бу федераль һәм республика программаларының нәтиҗәсе ди президент. Алар ярдәмендә мәктәпләр төзелә, медицина үзәкләре сафка баса. Аларның берсен бүген Казанның Күйек бистәсендә ачтылар. Это очень важный сегмент в системе здравоохранения. Кеше факторы кайда да мөһим. Махсус хәрби операция турында сөйләгәндә аеруча актуальләшә. Меңләгән татарстанлылар йөрәк кушу буенча ярдәмгә кушылды. Бу турыда экранда күрсәтелгән видеоязма Лисичанск халкына булышырга барган геройлар турында. Донбасска барырга туган уй ул шу махсус операция башлангачтан килгән уй инде. Тәрәзәләр төзәттем, тәрәзәләргә пленка тарттырдым, ватылган, җимерелгән ишекләрне көйләдем, замокларын көйләдем. Олга һәм тимер батальоннары егетләре дә президентка үз сүзен җиткерде. Еще хочу сказать большое спасибо нашему руководству, Миңнеханову Рустаму Нургалиевичу, в помощи всей вот этой обеспечения. Өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә ярдәм итү безнең бурыч ди Рөстәм Миңнеханов. Это наш долг. Это не какой-нибудь там это долг государства, в данном случае регионов, муниципалитетов, перед вот этими семьями. Второе, горячая линия, я говорил уже, на самом деле много вопросов в части там выплат, в части других вопросов. Вот по той информации каждый день штаб работает, докладывают, сложные вопросы решаем. Ну и мы на себя взяли очень много вопросов, связанных с размещением, обеспечением, транспортными вопросами. Очрашу ахырында тәҗрибәле журналистларга, ветераннарга дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Фирүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.